Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, таба койбір темалар турында. 5-ші хостахана элеккеге режимда эшли башлады. Пациентларны ничек кабул итәләр? Мошенниклар йокламый, шәһәрләшләр уяумы? Үлүчеләр саны арта. Шолда коронавирустан тагын 2 ир-ат вафат булды. 2 очракның да үлем сәбәбе коронавирус инфекциясы. Шәһәрдәшебезнең берсе 1934 елда туган, икенчесе 1951 елда туган ир-ат. 2 пациент та йөрәк кан тамыр системасындагы авырулар белән интеккән. Татарстанда исә тагын 30 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Алар арасында 2 шәһәрдәшебез дә бар. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 10 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 5902 очрагы теркәлде. Аларның 4750-се терелгән, 7-се узган тәүлектә. 5-ші шәһәр хастаханәсе планлы һәм ашыгыч ярдәм күрсәтүгә кайтты. 10 августан ул күп профильле медицина учреждениесе буларак эшли һәм планлы пациентларны кабул итә. Мондый үзгәрешләр шәһәрдә COVID-19 авыручыларның саны кимүе белән бәйле. Хәзер бирдә эш ничек оештырылган? Алдагы сюжетта. Бүген 5-ші шәһәр хастаханәсендә пациентларны 18 медицина тармагы буенча кабул итәләр. Шул исәптән неврология, хирургия, лор-терапия, урология. Әмма коронавирус пандемиясе белән бәйле рәвештә стационар дәвалауда булган авыруларны карау кадыгый тыела. Там определенные меры должны быть. Больницу с улицы занести через посещение больных. Я думаю, что такие факты должны быть исключены. Поэтому все режимы ужесточить. В больнице доступ, который был раньше, должен быть ограничен. Барлык медицина хезмәткәрләре эшкә чыкканчы коронавируска тест узды. Бина подвалдан башлап чердакларга кадәр җинтекләп дезинфекцияләнде. Пока договор больницы завершает все необходимые мероприятия, 5-й договор больницы начинает работать как по основному виду деятельности, как соматический стационар. Все необходимые мероприятия выполняются. Поэтому все 5-й договор больницы из ковид-тематики в настоящее время вывели. Ковид-госпиталь статусыннан азат ителсә дә, 5-ші шәһәр хастаханәсендә санитар куркынычсызлыкның барлык таләпләре дә үтәлә. Хастаханәгә керү битлекләр һәм перчаткалар белән булырга тиеш. Медучреждениегә кергәндә бөтен кешедә тән температурасы үлчәнелә. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. 65 яшьтән өлкәнрәкләр өчен үз изоляцияны узайттылар. Бу хакта Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин хәбәр итте. Документ нигезендә, әгәр кеше рәсми рәвештә эшкә урнаштырылган икән, ул түләүле больничныйны алу мөмкинлегенә ия. Исегезгә төшерәбез, элегрәк бу категория гражданнар өчен үз изоляцияләү 9 августка кадәр узайтылган. Хәзер ул 23 августка кадәр гамәлдә. Россиядә аз киремле гаиләдәге балаларга пособие алу процедурасын гадиләштерделәр. Моннан соң гражданнарга алиментлар турында белешмәләр тапшырырга туры килмәячәк. Дәүләт органнары бу мәгълүматны ведомство ара электрон хезмәттәшлек системасы аша үзләре алачак. Тиешле үзгәрешләр 2020 елның 1 ноябреннән үз көченә керә. Исегезгә төшерәбез, Россия Федерациясе президенты указы белән кертелгән 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балаларга айлык пособиелар 1 июньнән түләнә башлады. Түләүләрне шәхсән МФЦда яки дәүләт хезмәтләре сайтында рәсмиләштерергә мөмкин. Шоллы халкы күп катлы йортларының капиталь ремонтыннан канәгать түгел. Безнең Кайнар элемтәгә 28-нче комплексның торак йортларының берсендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Быел йортларның реконструкцияләүгә 3 миллион 684 мең сум акча бүлеп бирелгән. Әмма бирдә тиешле ремонт күзәтелми дип зарлана чалалар. Безнең төшерү төркеме урынга чыкты. 28-1 йортында капиталь ремонт инде 10 елдан артык булмады дип бирде яшәүчеләр. Күптән көтелгән реконструкция башлануны белгәч шатланганнар. Әмма барысы да төзүчеләрнең эшен күргәч үзгәрә. Вот этот дом же делают, тоже красит, а у нас-то нет ничего, просто швы заделали, да и все. А капитальный ремонт мы же платим каждый месяц. В год, вот, допустим, у меня сколько там, 4000 с моей квартиры только в год уходит на капитальный ремонт. А квартир здесь, в этом доме, 144. У меня первый этаж, вот эти есть, соединения. Там, когда ветер с той стороны, у меня с той стороны окна, вообще дует. Невозможно, вот босиком, например, невозможно ходить. У меня палас постелен, и в тапочках хожу.
и шерстяные носки одеваю. Хәлгә ачыклык кертергә ди без подрядчы оешмага мөрәҗәгать иттек. Компания хезмәткәрләре аңлатканча, хәзерге вакытта объектта панель ара җөйләрне җылыту белән шөгыльләнүче 2 кеше эшли. Производится капитальный ремонт по фасаду. На данном этапе у нас идет утепление швов межпанельных. Следующие виды работ будут утепление торцов производиться, обшивка экрана балконов по фасаду и будут производиться работы по сантехнике, инженерным сетям. Йортны буяу ремонт программасына кертелмәгән, якындагы 3 елда да каралмаган дип хәбәр итте безгә Челныстрой ремонт идарәче компаниясында. Калган ремонт эшләрен агымдагы елның 1 ноябрьна кадәр төгәлләргә тиешләр. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Мошенниклар yol итми, аларның корбаннары артта бара. Ішкі эшләр идарәсе матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, гадәттә җинаятьчеләрдән шалтыратулар төнлә була. Сөйләшү сезнең туганыгыз юл транспорт һәлакәтенә юлыкты дигән сүзләрдән башлана. Шалда яшәүче 2 кеше мошенникларның мәкерләренә юлыккан. Әлеге фактлар буенча җинаять эшләре кузгатылган. Полиция хезмәткәрләре тарафыннан җинаятьчеләрнең шәхесләрен билгеләү һәм аларны тоткарлау буенча оператив эзләү чаралары үткәрелә. Моннан нәкъ 90 ел элек Чаллы шәһәр статусына ия булды. Әлеге исемне шәһәр 1930 елның 10 августында ала. 1931 елда шәһәрдә 5000-гә якын кеше булса, 1970 елда КАМАЗ заводы төзелә башлагач 40,000-гә якын була. 1989 елда әлеге соннар ярты миллионнан артып киткән. 2020 елга алынган мәгълүматларга караганда, Чаллы шәһәрендә барлыгы 533 меңнән артык кеше яши. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Внимание! В выставочном центре Экспо КАМАЗ с 7 по 30 августа. Выставка-продажа индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре Экспо КАМАЗ. 0+. Рустикс Детейлинг. Наномойка, жидкое стекло, полировка фар и кузова, химчистка, удаление царапин, нанокерамика. Телефон 783-201. Телефон 783-001.